Каля алейхи салату вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: Инналлаһа тәгалә ла юкбалу, ла якбалу минәл гамәли илля ма кана халисан вабтугия бихи ваҗһу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: Хакыйкатьтә Аллаһ ихлас күңелдән аның ризалыгы өчен башкарылган гамәлләрдән башка бернинди гамәлләрне дә кабул итми. Бернинди гамәлләрне дә кабул итми. Ягъни ихлас гамәл ул инде Аллаһ ризалыгы өчен генә башкарылган гамәл. Ягъни бер башка бер нәрсә өчен дә түгел, бер кеше өчен дә түгел, акча өчен дә түгел, дәрәҗә өчен дә түгел, эш урыны өчен дә түгел, мактау өчен дә түгел. Бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә. Кеше шушы гамәлендән гамәленнән тели бары тик Аллаһ ризалыгын гына. Бары тик Аллаһ ризалыгын гына. Мисал, әгәр берәребез хәер бирә икән, һәм шул хәерен бирә кешеләр аны нинди юмарт кеше дип әйтсеннәр өчен. Аллаһ бу хәерне кабул итәме? Аллаһ бу гыйбадәтне кабул кыламы? Юк. Чөнки ул Аллаһ ризалыгы өчен башкарылмады. Икенче мисал, кеше утыра мәчеттә. Кеше утыра мәчеттә. Һәм килеп керә монда кешеләр. Ул болай гына утыра иде уйланып, һәм кешеләр кергәч, Алла Коръән китабы һәм укый башлый. Кешеләр әйтсеннәр өчен. Кара, нинди иманлы кеше Коръән укый дип. Моның бу Коръән укуы өчен әҗер языламы? Юк. Аның бу гамәле өчен бер нәрсә язылмый. Чөнки ул бу Коръәнен кем өчен укыды? Аллаһ ризалыгы өчен генә. Юк. Хәтта ул әле бу гамәле өчен үзенә гөнаһ ала. Әҗер савап түгел, ә гөнаһ ала. Шуңа күрә Аллаһ, Аллаһ бары тик ихлас күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен генә үтәлгән гамәлләрне кабул кыла.